Өчәр, дүртәр сәгать бара торган иде заманында. Хәзер менә кыска гына булды, бик әйбәт. Ул озын булырга тиеш түгел. Кеше үзенең йөрәк, йөрәгеннән чыккан сүзләрен әйтә дә шуның белән бит инде аны кабат, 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 кабат әйтеп булмый. Сез менә минем актерларым менә, сезнең актерлар, һәммәсе үзләренең кирәкле сүзләрен әйттеләр һәм һәммәсе менә мине котларга дип монда чыккан. Беләсезме, театр ул менә бөтен халыкны берләштерә торган әйбер. Ул менә монда без менә һәркемнең бәйрәме булган саен менә шунда бөтенебез җыелып бергә киләбез. Чөнки ансыз булмый. Без бер гаилә шикелле. Без бер анадан чыккан кешеләр шикелле. Чөнки театрга теләсә кем килә алмый. Театр ул талантларны ярата. Монда бары тик талантлы артистлар гына килә. Шуңа күрә мин барыгызны да бүген бу кичәбезнең кыска булуы өчен гафу үтенәм. Кыска түгел инде ул, ярый, әйбит. Озынрак булмады. Менә кайбер нәрсәләр барып чыкмады. Менә шуңа күрә мин барыгызга да бик зур рәхмәт телим. Сәхнәне тутырып килүегез ул минем өчен бихисап зур шатлык. Минем якташларымның чыгышы ул минем менә йөрәгемә ята. Һәммәгезнең килүегез, минем монда туганнарымның килүе, балаларымның килүе, бигрәк тә туганнарымның килүе инде, әйе. Алар барысы да миндә тирән эз калдыра, минем йөрәккә зәм-зәм суы булып ята. Чөнки мин инде өлкән кеше, күңел йомшак була. Менә әле һаман да теге сөйләнгән саен, кешеләрне күргән саен күз, күзгә яшь килеп туа, була. Менә Минтимер Шәриповичка да бик зур рәхмәт. Ул минем кичәмне, спектакльләремне, аның ниләрен, премьераларын калдырганы булмады. Мин аңа үземнең чиксез зур рәхмәтемне белдерәм. Барыгызга да, барыгызга да онытырлык түгел, берегез дә, бик зур рәхмәт. Мин инде, мин инде өлкән кеше инде. Шулай булуга карамастан, әле йөрәк минем бик яшь. Менә шулай гына сезне барыгызга да котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык телим. Рәхәтләнеп, рәхәтләнеп, әле менә спектакльдән соң ял итегез. Һәм әле очрашырбыз, Алла бирсә, сәхнәдә. Рәхмәт. Рәхмәт, Ринат абый. Юбилеегыз белән сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Хөрмәтле тамашачылар, юбиляр әйткәнчә, сезнең белән без спектакльләрдә кабат очрашуларны!